Төмән өлкәсенең иң зур татар салаларының берсе Муллаш авылы. Монда халык тарихын һәм гореф-гадәтләрен бик кадерләп саклый. Быелгы Корбан бәйрәмендә алар бөтен Төмән өлкәсеннән кунаклар кабул иттеләр. Муллаш авылы тагын нәрсәләр белән данлыклы, нинди күркәм гамәлләр кыла? Алдагы язмада карагыз. Иһдинас сиратал мустaqim, сиратал лазина ан'амта алейхим. 4 казан пылау һәм 4 казан шулпа. Муллаш авылы бөтен Төмән өлкәсеннән Корбан бәйрәменә кунаклар кабул итте. Бу бәйрәм гасырлар буе дәвам итә. Безнең бөтен авыл кардәшләребез хәзерләнделәр. Ир атларыбыз, хатын кызлар барысы да өстәлләр ясадылар, бәлешләр бешерделәр, унашлар җәйделәр. Бөтен авыл, бөтен халык, балалар, укытучылар, врачлар, сельский советлар, пенсионерлар, бөтен бала-чага бөтенесе дә булыштылар. Уста куллы хатын кызларыбыз токмашны да 120 йомыркага басып кискәннәр. Бу һөнәр аларга каннан күчкән. Ә Муллаш авылы кунакларны каршы ала белә. Кичәдән пловны пешергәле әзерләндек. Морковкалар, кишерләрне әзерләдек, кичәнәк әзерләп куйдык. Кичтән, потому что шеген аның. Аннан соң иртәсен килеп, казаннар яктылар. Монда кән кеше, бер 15 кеше булышты безнең монда. Бер кешенең эшегенә түгел. В общем, без нимә кем су ташыды, кем утын ташыды, кем пешерде. Менә әлхәмдүлилләх, Алла Тәгаләгә рәхмәт. Бүгенге байрамга без әзерләндек. Кунакларны көтәбез. Бәлешләр, шәңкәлләр, кем не бешер алады, шаны бешердек. Тайын байрамнар сплачивать итте коллективны, бергә эшләү бик күңелле. Йөзләгән дин кардәшебез бәйрәм белән котлау өчен килгән. Бу кадәр кунак Муллаш авылында еш булмый. Мәҗлес Коръән аятлары укудан башланды. Иһдинас сиратал мустaqim, сиратал лазина ан'амта алейхим. Аксакаллар әйтүенчә, Муллаш авылындагы тормыш һәр вакыт дингә һәм милли гореф-гадәтләргә нигезләнеп бара. Фәниса Зиннатуллинаның әтисе беренче имам була һәм 90-нчы елларда мәчет төзелешен башлап йөри. Авылыбызда 90-нчы елларда мәчет яңадан торгызылды. Үткән елны безнең авыл мәчетебезгә 25 ел булды. Менә шушы вакыт арасында авылыбыз һаман да шул дин юлында. Һәрбер бәйрәмне бездә үткәреп торганнар. Ураса бәйрәмен, монда электә нейләр олулар күп иде. Нейләр икегә бүленеп ташы ураса әлге бәйрәмнәрен ифтарларны икегә бүлеп авылда үткәреп торганнар. Бәйрәм хутбәсен тыңларга бөтен авыл килгән, бигрәк тә яшьләр күп һәм аларның саны елдан-ел арта. 5 мәртәбә азаннар әйтелеп тора, 5 мәртәбә гыйбадәтләр кылынып тора. Авылыбыз өчен теләкләр теләйбез. Хәерле булсын, бөтен мөселман атамнарыбыз исән сау булганы насыйп әйләсен дип дуалар кылабыз. Пышна ансамбле Муллаш авылының визит карточкасы. Җирле халыкның гореф-гадәтләрен җыеп туплап иҗат итә алар. Коллективка нигездә гаиләләре белән парлап йөриләр. Репетициялар алар өчен һәр вакыт олы бәйрәм. Эш булмаса да яшьләр туган якларын ташлап китми. Кире кайтып авылда төпләнәләр. Төмәннән 50 генә чакрым ераклыкта Пышма елгасы буена утырган Муллаш авылы елдан-ел яшәрә һәм киңәя. Инсаф Абдулла, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе.